Айдар Efendi Sadıkov bizler bugün konakta Azadlık Radyosu'nun internet kafesi için. Ayдар Efendi sizinle kübrek kim olarak tanıştırayım? Bilmem. Büyüşe, artist, tamada konsertlarını alıp barışı, tağın kim? Hem yaxşı kişi. Başlaganda kim olarak sizinle şu zor dünyaya çıkan ediniz? Baladan soň men birge yarataydım, soşra men yaratmayım, boksni men yaratmayım. Çünki mene özümnün energetikini күрсәтү үшін, шығару үшін men mene sahnani saylap aldım. Xarakterini anda da күрсәтергә була, эмоцияны да күрсәтергә була. Менә мен баладан 7 яшьтән инде büyüşүп булып түгәрәккә йөрдем. Siz Kazan'a gittiniz. Kazan'a gittim. Ben Rus mektebini bitirdim. Hem de Tatarça beni söyleştirge benim yaratan devenim iretti. Deveningizden indir xatireler iste kalgan mı? Belki Kalgan. Rahmet sizge Rüstem şunday sorularınız için. Çünkü men нәрсе еттігін әтәсі едім. Azadlık Radyosuna rahmet meni çağırganınız için. Benim için bu büyük zor şatlıq, garurlıq. Tınlıyız sizni, qarıyız, iştəbiz. Deveni meni нәрсеге иретті. Шундай менә поговоркаларны инде тырыш балам укырга, ташка кадак кагырга. Тырышкан табар, ташка кадак кагар. Biz bit менә совет мәктәпләрендә укыдык, татар телендә сөйләшергә ят иде, ничек дип әйтәләр иде. Чаплашка, татар кыстырам парка, да, менә хәзер көндәрдә дә була инде, менә мин дусларым белән татар телендә сөйләшергә тырышсам, башласак, әйтәләр, неприлично сөйләшергә. Хәзер әз шундый кешеләр. Чөнки менә без хәзер үзебез туган телләрендә сөйләшә алабыз. Дәвәни мине шундый заповетларга өйрәтте инде. Birden nini bilesin, bir Allah'ını bilemin. İkiden nini bilesin, iki cananı ferişteni bilemin. İşten nini bilesin, işrek vitr namazını bilemin. Dörtten nini bilesin, dört şehrelerini bilemin. Beşten nini bilesin, beş vakit namazını bilemin. Altıdan nini bilesin, ata ana hakkını bilemin. Hem üç mertebe etelerdi. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Bu hafta gençler geçeceksiniz tuylarda, meclislerde? Selim Rüstem. Çünkü bir tuylarda külku konkurslarını uzdırırga bolmay, kişilerinin менә теге хәзерге көндә яшьләр ничек дип сыйлар туйны уздырырга? Шайтан сусыз, аракысыз. Менә 30 ел элек безгә ул кешеләр әйтәләрде, ишәргә ярамый, тәмәке тартырга ярамый, без яшьләр качып, пычмак артында әзрәк салып, менә хәзерге көндә именно яшь кешеләр 20, 22, 25 яшьлек яшьләр әйтәләр, безнең туйыбыз аракысыз була. Аларның абыйлары килеп 50-60 яшьлек абыйлары, туганнары әйтәләр, а как это? Совсем что ли без водки? Ничек ул шулай? Ну, все. Менә игезгә барып, ишегез, безнең туйыбызда аракы булырга тиеш түгел. Хәзерге көндә менә шундый бик күп туйлар яшьләрнең инициатива буенча. Яшьләр анасын үз менә динен әйттегез, дингә киләләр, телгә дә, татарлыкка да, безнең милләтендә бар дип башладылар дип ишеткән идем. Гөлнас Сәфәрова шәхсән әйткән иде. Бигрәк тә менә татар байлары димәсен, татар элитасы бар бит берничә катлау. Сез күбрәк кайсы катлам белән эшлисез һәм Гөлназның сүзләре дөресме икән? Мин Гөлназны бик уважать итәм, Гөлназны мин бик яратам, бик уңган, тәртип, татарча да, русча да матур дип сөйләшә. Минем аның белән эшләгәнем бар. Кушылам аның сүзләренә, чөнки нәрсә тагын әйтәсем килә, ул элитның түгел генә, ул менә яшьләрнең дә сайлап аласы килә. Менә мин 15 ноябрьдә Алла кушса, Алла бирсә, Мәскәүгә барам туйны алып барга. Мәскәү татарларга иләнергә тырышалар инде. Уфа татарлары булса, Нижгар татарларына иләнергә тырышалар инде. Казан татарларын, менә аларның бабайлары, әниләре дә Мәскәүгә күчсә, алар үзләре начар татарча сөйләсәләр дә, үзләре татар кешесе дип позиционировать итә. Безнең туйыбызда руслар да бик күп булырга тиеш, коллегаларыбыз, поэтому кичне сез инде рус телендә дә, татар телендә дә алып барсагыз, без риза булыр идек. 30-га 70 дип алып менә 30% татарча, 70% урысча үтә дип әйткән иде Гөлназ урта катлам кешеләрдән.
Toyda mesela 70 kişinin 3 kişisi orası bulsa da tolusunca toyu orasıca ötedi. Şunday işraklar bulağanı var mı? Min kişini alıp barganda, onda bir kim qaramay min nindi tilde alıp baram. Tatar tilindemi, Rus tilindemi. Kızık bolsa, Tatarlar da Ruslar ağızlarını açıp qarab qına turalar. İki işini bitergeç öteler. Şimdi Tatar tilindemi alıp bardım, Rus tilindemi alıp bardım. Da xatarlamıylar. Ol уже talanttan çığa. Elek neçe gerek iyiydi, hazır neçe gerek iyiydi toylarında? Siz 20 yıllık başlaganda nasıl? 20 yıl öyle işe tege. DJ bolsa, музыкальный центр болса, баянша болса, менә бөтен шоу программа. Хәзер киндә Аллаһка шөкер, аниматорлар да бар, җырчылар, бишчеләр дә, фокусниклар бар да, гимнастлар да бар. Хәзер көнгә караганда, бұрынғы заманга караганда инде күңелрәк, артистлар да күбрәк чакыралар. Инде менә шуй зур шоу программа ясыйлар. Обычно менә туйларда утыралар олы кешеләр. Алар инде алтын туйларын уздырганнар. Имин алардан сарага яратам. Менә сез 50 ел элек нинди лимузин белән йөрдегез, шундый кытыртып, шундый аларга сорауларны бирәм. Нинди лимузин диләр инде? Жигули, артистлар турында, Мәскәү артистлары белән турында. Ну, мин Ирина Салтыкова белән эшләгәнем бар, Дюна группасы белән, Ялла дигән группасы белән эшләгәнем бар, Атаван, Лев Лещенко, Сергей Минаев, Виктор Салтыков. Аларны нигә чакыралар? Статуслык өчен. Менә зур корпоратив. Яллар бит сөйләшеп торалар. Менә бездә bir артист булды, например, группа «Руки вверх». Безгә дә чакырга кирәк. Ул уже теге престижлык өчен чакыралар. Аларның бик күп райдерлары, аларның бер отдельный бүлмә булырга тиеш, гостиницада люкс. Аларны аэропорттан аларга машина представительского классы гына булырга тиеш. Алар концертка киләләр, 1-2 сәгатькә заран түгел, 15 минутка гына, все. Алар шулай дип әйтәләр. За 15 минут, все. И алар менә шулай эшләр. 8-дән 9-га кадәр, все, 1 сәгать эшләп китәләр. Искә төшерәм, Илһам абый Шакиров ничек эшли. Ул әзрәк иртәрәк килә, әзрәк тә түгел, 1 сәгатькә иртәрәк килә. Распевация итә. Onun райдеры күп түгел, анда кыска гына 1-2 сүз. Бер шиньяк кайнар чәй. Менә мин Илһам абыйны бик уважать итәм инде. Менә анардан пример алырга кирәк безгә артистларга. Матбугатта, прессада язалар күбрәк сезнең менә шундый элита министрларны, прокурорларны, президентларны чыгалар алып барышы Айдар Садык дип тә язалар. Алар каян күрделәр сезне һәм аларның бәйрәмнәре ничек үтә? Шундый кешеләр без белән алар бик күп күргән кешеләр инде. Чөнки алар менә яраталар теге пафослык түгел. Аларга менә күңелле булырга тиеш. Алар хатыннары белән, балалары белән ял итәләр. Хәзер алар безне бит лично беләләр дә. Исәнләшәләр, фотога төшерәләр. То есть без аларның теге гаиләләренең дуслары шикелле дип әйтергә дә мөмкин. Чөнки Казанда бик күп артист күп түгел. Да, күп түгел. Юк, без менә 5, 6, 7, 10 кеше булсын инде, 15 кеше булсын инде. Гел менә аларның кешеләренә безне чакыралар. Хатынлары күрәме, ирләрен күрәме? Рәхмәт, шундый әйбәт сорау. Хатынны русларда хатын-кыз сайлый. Татар гаиләләрендә ир кешеләр сайлыйлар. Вообще рус гаиләләрендә хатын-кыз күбрәк сорау бирә, ир кеше ул түли генә. Татарларда ир кеше ул күбрәк сорау да бирә, ул да решение принимать итә, ул да түли. Туйны уздырганда инде кәләшләр тамаданы сайлап йөриләр, 99-5%. И калганы менә 5% ир кешеләр инде кияүләр һәм аларның әти-әнисләре тамаданы сайлыйлар.